Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина. Хәерле кич. Илледә 15 йортында яшәүчеләр автомобиль юа торган комплекс төзүгә каршы. Алар үз мәнфәгатьләрен ничек кайгырта ала? Гүзәл Габдуллина ачыклады. Ак мәчеттә татар теле курслары ачылды. Уку 6 ай дәвам итәчәк. Hayat klubu yanədən özünün iştirakçılarını başlap җибәрде. Birinci күрешү Галискар Камал театры артистлары белән булды. Урында Лейсан Ханова да булып кайтты. Илледә 15 йортында яшәүчеләр машина юл комплексына каршы 19 октябрьдә йорт янындагы территорияны кыйма белән әйләндереп алганнар. Беркетелгән язулар буенча биредә танылган машина юл комплексы барлыкка киләчәк. Шәһәрдә мондый бренд астында 10га якын шундый автомойка эшли инде. Чаллы халкын бинаның йортка бик якын урнашуы борчый, бу халыкка бик күп уңайсызлыклар тудырачак. Урында Гүзәл Габдуллина булып кайтты. Бүген Илледә 15 йортында яшәүчеләр планнан тыш җыелыш оештырды. Активистлар автомойка төзүгә каршы. Шумно будет, экология, во-первых, дети. Вот это все, конечно, будет влиять на наших детей больше. Вот. И тем более еще и круглосуточно. 35 метров вообще окон около жилого дома. А в нарушении всех, я думаю, норм, правил. Тут у тебя тоже и детская площадка рядышком находится. Тут, я не знаю, тут такой у нас экологический район, тут такую мойку строят, получается, и шум, гам будет, все получается. И все сточные воды, получается, и запах будет. Закон белән билгеләнгән санитар нормалар буенча өй диварыннан алып машина юу комплексына кадәр ара 50 метрдан да ким булмаска тиеш. Әгәр дә 2 машина юу урыны икән, бу очракта ара да 2 тапкыр күбрәк булырга тиеш. Юрист аңлатканча, халык үз мәнфәгатьләрен яклый ала, әмма судка мөрәҗәгать иткәнче кирәкле документларны җыярга, БТИдан төзелеш планын алырга, төзелешкә бирелгән рөхсәт кәгазьләрен өйрәнергә кирәк. Машина юганнан соң агынты сулар ташлану турында барлык нечкәлекләрне белү өчен кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтенә, шулай ук табигатьне саклау прокуратурасына мөрәҗәгать итәргә кирәк дип киңәш итә тәҗрибәле юрист. Я думаю, что в любом случае это выигрышное дело. Просто нужен инициативный юрист. Надо будет очень много писать, юридических документов очень много. И очень много этим заниматься. Их ставят в известность, что идет материал, что идет расследование заявления, жалобы жильцов и все такое. То есть им нельзя строить, пока идет рассмотрение жалоб. Суд үзе дә экспертларны тикшерүгә җәлеп итә ала, әмма бу озаграк булачак дип кисәтә белгечләр. Илледә 15 йортында яшәүчеләр бирешергә җыенмый, алар күзәтчелек органнарына мөрәҗәгатьләр әзерли башлаган. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Россия транспорт министрлыгы төбәкләргә җәмәгать транспортында йөрү өчен тарифларны тәүлек дәвамында үзгәртергә тәкъдим итә. Көндез йөрү арзанрак, кеше күп вакытта кыйммәтрәк булырга мөмкин. Хөкүмәткә мондый тәкъдимне шәһәр транспортын үстерү чарасы буларак юллыйлар. Экспертлар бу юлны икътисади яктан нәтиҗәле булачак дип саный. Моңа пассажирлар һәм машина йөртүчеләр ничек карый? Алдагы сюжетта. Төштән соң электротехниклар тукталышында пассажирлар күп, хәер җәмәгать транспорты кебек үк. Кеше күп вакытта юл бәясенең артыграк булуы, ярым буш йөрүче автобуслар проблемасын хәл итмәячәк дип ышана пассажирларның күбесе. Юк инде, калсын шулай хотя бы, ничек инде пенсионерлар ничек йөри. Без пенсионерлар эшли бит, а? В час пик, мне кажется, большая часть населения все-таки ездит. Не все, скажем так, способны позволить себе такую роскошь, как свой автомобиль, и большинство города все равно, мне кажется, есть на газельках. Людей не переделаешь никак, я так считаю. Машина йөртүчеләр сүзләренә караганда көндезге вакытта пассажирлар азрак, шуңа хәрәкәт интервалы үзгәрә. Автобуслар соңгы пунктларда озаграк тора, тәүлек вакытына карап бәя кую зур файда китермәячәк дип уйлый пассажир йөртүчеләр. Водительләргә килгәндә час пикта, чтоб әбиләр, бабайлар, пенсионерлар, чтоб ирмәделәр. Шул хәллек күп хәзер социальныйлар. Шуңа күрә водительләр даже вот план даже ялмыйлар, постоянно жалобы. Шуңа күрә әбиләр, желательно пенсионерлар, чтоб көндез җирмәделәр. Көндез йөрсеннәр. Да, көндез җирсеннәр әйне бару. Час пикта, чтоб алар булмаса әйбәтрәк инде водительләргә. Потому что рабочий халык керәлмиләр. Пенсионерлар кіріп утра. Ну, это путаница будет, путаница, короче. У нас же, допустим, задача приготовлена для проезда 22 рубля. Валидатор для бабушек, там, пенсионный у кого.
Әлегә булар барысы да тәкъдим генә, моның ничек кулланылачагы турында конкрет схемалар юк. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, мондай түләү системасы Лондонның җәмәгать транспортында кертелгән. Кайчагында шалның таксомотор предприятиеларда шундый принцип буенча эшли. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. 3 ноябрьдән төзүче стадионы янындагы авыл хуҗалыгы ярминкәсе көн сайын эшли башлый. Тукай районы җитештерүчеләренең күп санлы мөрәҗәгатьләрен исәпкә алып, шәһәр башкарма комитеты шундый карар кабул итте. Гомумән алганда көзге ярминкәләр 23 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк, алар иртәнге 8-дән көндезге 3-кә кадәр эшли. Моннан тыш, шимбә көне ипподром территориясендә һәм Южный агропаркында фермер хуҗалыклары продукциясын сату дәвам итә. Акмәчеттә татар теле курслары ачылды. Бу Татарстан диния нәзарәте башлангычы. Төп максат татарча сөйләшергә өйрәтү. Уку 6 ай дәвам итәчәк. Дәресләрне педагогия университетыннан тәҗрибәле тел галиме алып бара. Курслар бушлай, аңа теләге булган һәркем йөри ала. Акмәчеттәге татар теле дәресен Римма Әхмәтова күреп кайтты. Исәнмесез? Здравствуйте. Бу дәреснең темасы исәнләшү. Аңа керешкәнче шәкертләр татар алфавитын өйрәнгәннәр. Аудитория нигездә рус телле. Татар теле аларга аралашу өчен кирәк. Чтобы знать лучше свой родной язык. Но для работы и так с родственниками, чтобы общаться лучше. Узган уку елында Казан галимнәре бу курслар өчен махсус дәреслек чыгардылар. Ринал Хаҗиев әйтүенчә, шәкертләрнең һәм галимнәрнең тәкъдимнәрен искә алып, быел китапка төзәтмәләр кертелгән. Шәкертләргә дәреслек бушлай бирелә. Курслар төгәлләнгәч тә белемнәрне ныгыту, кабатлау өчен аларда кала. Бу инде тагы да камилләштерелгән варианты дип әйтер идем. Һәм менә әгәр дә игътибар итсәк, инде чыннан да бу гадидан катлаулыга тагын бара. Биредә барлыгы безнең 5 тема һәм һәрбер тема әйтик 5-тән алып 11 дәрескә кадәр бүленгән инде. Укучылар арасында төрле милләт кешеләре бар. Татар илендә яшәгәч, татар телен белү зарур дип саный күбесе. Я живу в Татарстане 40 лет уже, да, и все время мечтала знать татарский язык. У меня вот дети учатся, внуки сейчас учатся уже, да, я им помогаю. Поступил здесь в мадраса учиться в мечети. И из-за этого мне татарский понадобится, из-за этого изучаю татарский язык. Начал изучать. Ну как вам дается? Да, сейчас трудно в начале, иншаллах, легко будет. Татар тел дәресләре атнага бер тапкыр сишәмбе көнне кичке сәгать 7-дә уза. Акмәчет Яңа шәһәрнең 2-нче комплексында урнашкан. Укырга теләүчеләр килә ала. Римма Әхмәтова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Икенче гимназия каршында эшләп килүче Хаят клубы яңа уку елында янәдән үзенең эшен яңартып җибәрде. Беренче очрашуга Галиәскәр Камал театры артистлары чакырылган иде. Ерак араларны якын итеп килгән кунаклар белән очрашуга шәһәрдәшләр дә бик теләп җыелды. Кичәдә хәбәрче бездә булып кайтты. Кичке 6-да башланасы чарага шәһәрдәшләр күпкә алдан җыелды. Узган ел старт алган җылы һәм җанлы кичәләр үз кешеләрен булдырып та өлгергән. Көн буе балалар белән өйдә утырып, кич белән шайтырып театр артистлары белән аралашып, эзләп күңел ачып, менә дөнья мәшәкатьләреннән шундый рәхәт. Хаят клубы былтырдан бирле эшләп килә. Бик тә ошый. Мин монда былтыр да берничә мәртәбә булдым. Беренче очрашуга затлы кунаклар чакырылды иде. Башкалабыз Казаннан Галиәскәр Камал театры артистлары Әсгать Хисмәт, Раушания Юкачева һәм Гүзәл Шакирова. Сезнең чор тәрбиясе нинди иде ул? Хәзерге чор тәрбиясе белән алар ничек аерылалар? Балачак һәм яшьлек хатирәләрен яңартып кына калмады яраткан артистыбыз Әсгать Хисмәт. Гади генә сүзләр белән нәкъ философларча гаилә тәрбиясенең мәктәпнең кеше тормышында тоткан зур ролен дә аңлатып бирде. Үзенең сәхнәгә чыгу тарихын да сөйләде. Артист булып китүенә табигать белеме укытучысы сәбәп булган. Җырлыйсың, мектеп юк, җырламыйм. Җырламасаң ширеңә икеле чыгарам. Тик торганнан икеле аласы килми. Чыктым да мин бер кыз бала җыр чыгарган, Бавышлап әнисе дигән җырны менә булай итеп карап җырладым. Хаят клубы очрашлары айга бер тапкыр оештырылачак. Шәһәрдәшләрне алга таба да кызыклы матур кичәләр көтә. Эсенхан Валинар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Хочешь настоящую русскую шубу по честной цене? Тогда не пропусти распродажу от фабрики «Меха Вятки». Скидки до 50% только со 2 по 4 ноября в Экспокаме.
Клиника Нуриевых. Лечение бесплодия и ведение беременности. Набережные Челны. Встречай с 18 октября по 4 ноября. Все осенние куртки 3500 рублей, зимние 4500. Размеры до 72. Экспокама, проспект Московский, 140Б.